Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бүген безнең программада Краснодар татарлары серләрен ача. Минем белән аралашкан дуслар да шуның белән янып китә башлыйлар, татарлык белән. Ул безгә кан белән бир. Бала чагы сугыш елларына туры килсә дә, уфтанып искә алмый. Үсә төшкәч мен складка җыри башладым, анда җилгәрә идек без урылган аслыкларны. Белоруссиянең Гомель мәчете эшчәнлеге. В исламе меня поразила научность и логика. Гасыр яшьтәшләре игътибар үзәгендә. Демократия булгач, 91 елда гына безгә хукук бирделәр. Жизнь бесправная булдым. Тапшыруыбыз ахырында Тәэссир 100 сәхифәсе. Республикада сәнгатьнең яңа түрі булган телевидениенең барлыкка килүе, профессиональ дәрәҗәдә эшли башлауы җәмәгатьчелек тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителде. Сер итеп кенә әйтәм, бездә татар дәресләре ачылырга тора, дип җиткерде Раилә Ярәхмәтова. Бу серне дөньяга чыгарга булдык, чөнки Краснодарда гомер итүче татарлар алынган икән, җиренә җиткерәчәк. Краснодарда узган сәфәр бик үзенчәлекле булды. Анда Тәэссирнең 100 еллыгына багышланган әләм эстафетасы узды. Бүген без сезгә шул вакыйга барышында милләттәшләребез белән булган очрашуларны, эш гамәлләрен тулырак җиткерербез. Мин күргән Татарстан шуны күрдем. Бергә сугышчылар и бүтән өлкә җимәләр ашап, ул ниләренә күрмәк чабата киеп, семинар ашап аркада 6 класста укыганда. Миңа бер сорау бирделәр. Нишләп син Әлфияпа олы инде? Нәрсә сине бу оешмага тарта диделәр. Мине халкым тарта. Халкым тарта. Аны әйтәләрчә. Үстем булмасын, үйтинем булмасын. Сөйләсеннәр татарча, үзенең гореф-гадәтләрен үткәрсеннәр. Бөтенесен киенсеннәр татарча. Башларын жапсыннар татарча. Шуңа күрә җырыйм мин балалар. Үзегез уйлап карагыз. Менә шулай теле, дине, үз милләте өчен янып йөргән апаларыбыз барында онытып буламы соң татар икәнеңне? Юк, әлбәттә. Әлфия апа элек-электән татар хатын-кызларына хас ак шәлен ябып, татар, гарәп телләре дәресләренә йөри. Белмәгәнгә түгел, үрнәк булсын дип. Гомумән, Краснодар шәһәрендә яшәүче татарлар бик күп күркәм гамәлләр кыла. Без узган елны барып, халкым минем тапшыруында бу хакта җиткергән идек инде. Быелгы сәфәребездә тагын да күркәм яңалыклары бар икән. Үзгәрешләр бик күп булды инде. Шулай ук татар телләре, гарәп телләре укыту дәвам ителә. Әмма Краснодар татар оешмалары ярдәме белән безнең менә татар мәктәбе, татар класслары ачылырга тора. Киләсе уку елы сентябрьдән татар балаларга татар класслары ачабыз, Алла бирсә. Бу әле сер итеп кенә әйтәм. Атнасына 2 сәгать дип план тотабыз инде. Балалар 16-17 бала җыелды. Шуннардан инде башлап җибәрәбез, менә Алла теләсә. Бик горурланабыз без татар булганлык белән, чөнки бу минем балаларымда чагыла. Без чип-чип татарча сөйләшәбез. Әйе, Ярәхмәтовлар гаиләсендә татар мөхиттә. Әминә Күрәп тубран сугатысты. Шуай мине юана бадым оюгада. И туган тел, и матур тел. Әткәмнең теле дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Менә шуны ишетәсе килгән иде бит безнең. Авыз тутырып татар телендә сөйләшүче балаларны. Үзебезнең гаиләбез татар буларак, Аллага шөкер, традицияләрне үзебезнең саклап калабыз, сөйләшәбез. Башка мөхиттә үз ана телеңне саклап калу җиңел түгел. Ә бит Ярәхмәтовлар саклый. Саклап калуның иң беренче эше аның татарча идә сөйләшү, үзебезнең аралашу гаиләдә. Балалар да менә бер-берсе белән тышта, урамда без кая барсак та үзебезгә сөйләштек, кул бирештек, бер-беребез белән татар телен саклап калыр өчен татарча сөйләшәбез. Матур күренеш бит, килешәсездер. Инде дәвам итеп тагын бер яңалык хакында җиткерәсе килә.
Нишенче елда чыга башлады, ни өчен чыгара башладыгыз менә бу гәҗитне? Вот безнең бу айны февральне чыкты, 9-нчы выпуск уже, номер чыкты. Без каждый ай бер номер выпускать итәбез. Ну, кая освещать итәбез, стараемся. Жизнь всего края. Потому что татарский историко-этнографический клуб «Юлдуз», ну, вот, безда очень активно принимает участие. Это Сочи и потом Кюреш, который сейчас в Краснодарском крае. Значит, мен Краснодардан 25 елдырамын. Үзем мен Ульяновский областьтан татар селосы, безнең Нагаева әтеле. Минем катным хәзер тоже кири татарский языкка, арабский языкка тоже изучает. Әле без вовсю начали илдә инде татарча сөйлибез, зланнарын да тотындыгы өйрәтергә диге. Бик кирәк. Ни өчен? Ну, без анасын телебезне белмәсе, без растворимся просто. Татары это же огромный пласт культуры. Это не зря второе место и в России занимает. Ну, нельзя такую культуру забыть. Лейсана Садретдинова, татарлар, Краснодар шәһәре. Без алар турында әле озак еллар сөйләячәкбез. Алар моңа лаек. Бөек Ватан сугышы ветераннары көннән-көн кими. Сугыш чоры балалары да инде өлкән яшьтә. Шуларның берсе Ижауда гомер кичерүче Гадилә апа Харисова. Күптән түгел 85-ен тутырды. Ул Пермь төбәгенең Барда районы Әрҗән авылында туа. Бала чагы да шунда уза. Фронт өчен аңа да эшләргә туры килә. Шулай да авыр бала чагын уфтанып искә алмый. Улы яшьтә булуына карамастан, зиһене нык, рухы күтәренке. Әйе, безнең нәсел агачыбыз китмәде. Менә сиңелләрем бар. Юбилейна багышланган табын артында күңелле минутларны гына искә төшерәсе дә, әмма кыеннарын да сызып ташлап булмый. Дәһшәтле елларда гаиләне туендыру Гадилә апа өстенә төшә. Әтисе Тимерче Хөрмәт фронтка китә. Әнисендә үпкә чире, 1 яшьлек сеңлесе әбисе кулында. Колхоз эшенә чыкмасаң, сыерларын көтүгә алмыйлар. Бар авырлык 7 яшьлек кышыкның ныгып та җитмәгән җилкәләренә төшә. Миңа бирәләр иде отарга, анда су сибәргә, әлегә яшелчәләргә. Анасын үсә төшкәч мен складка йөри башладым. Анда җилгәрә идек без урылган ашлыкларны. Буйыбыз җитмәй. Без аны 2 кеше басып, беребез урынлык таканыга яшиккә, икенчебез түбән биреп, әйләндереп, төнне эшләп кайта торган иде. Колхозчыларга бер тердатны бирсәләр берне, миңа яртыны яза торганнары. Медальләр фронт һәм тыл ветераннары өчен бер металдан кыйлган. Гадилә апа кебек балалар түккән тир, солдатлар түккән канга бәрабәр ул. Сугыштан соң да җиңел булмый, әмма Гадилә апа белем истәргә омтыла, укытучы һөнәрен ала. Бер ара туган тел укыта. Аннары туган төбәге Пермь өлкәсендәге Сарык авылында балалар йортында ятимнәрне бага. Күп вакыт үземә чакыра идем. Киләләр иде үземә. Минем анда карлыган бакчасы бар ай. Зургына менән җип та бетәлмим. Килегез әле балалар миңа булышыгыз. Ашап, ишеп, нидәр карлыганнар ашап, да балалар белән бергә яшәдем мин. Якыннары якташлары койнар сәлам алып килгәннәр. Гадилә Харисованы туган ягында онытмыйлар. Хезмәт юлы иҗаты турында радио тапшыру эфирга чыккан. Ул озак еллар Яңарыш газетасының актив хәбәрчесе. Телебез гырыф-гадәтләрне саклауга, гаилә кыйммәтләренә, тәрбиягә багышланган язмалары чыгып тора. Аларны бер китапка туплап чыгарган. Гадилә апа инде өйдән бик чыгып йөрми, әмма татар дөньясы яңалыкларыннан һәрвакыт хәбәрдар. Син кайсы халыктан дигәндә, аның өчен икеләнүләр юк. Элек башкорт дип язган, соңыннан татарга күчердем мин. Татар. Переписта үзегезне татар дип яздырасыз. Обязательно. Сүздә юк. Сүздә юк, ул турыда әйтеп тә торасы юк инде. Менә минем оногым бар. Хәтта аның әтисе рус булса да, ул үзен һәр вакытта да татар дип яздыра. Гадилә апаның тәрәз төбендә гөлләре шау чәчәктә. Яз килгән сизәләр ди ул. 45 елның 9 майы яңгырлы булып, шатлыкларыннан күлләвектә сикергәннәре хәтерендә. Хәзер җиңү көнен ул улы, кызы, оныклары белән бәйрәм итә. Аның да өлеше кергән җиңү ул. Фәнзия Салихова, татарлар, Ижаудан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә
Белоруссиянең Гомель мәчете эшчәнлеге. В исламе меня поразила научность и логика. Гасыр яшьтәшләре игътибар үзәгендә. Демократия булгач, 91 елда гына безгә хукук бирделәр. Всю жизнь бесправная булдым. Тапшыруыбыз ахырында тәэссир 100 сәхифәсе. Республикада сәнгатьнең яңа түрі булган телевидениенең барлыкка килүе, профессиональ дәрәҗәдә эшли башлауы җәмәгатьчелек тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителде. Алар милләтләре буенча белоруслар ислам диненә килергә аерым бер сәбәпләр мәҗбүр итә. Бу аңлы рәвештә башкарылган сайлау булды ди Белоруссиянең Гомель мәчетендә эшләүче дин әһелләре. Гыйбадәтханә эшен дә уңышлыгына алып баралар. Кечкенә генә булса да, мөселманнарның үз пишмаклары булу сөендерә. Милләттәшләребезнең дә мәчеткә сукмаклары өзелми. Теманың дәвамы киләсе видео язмада. Белоруссия җиренә ислам дине хәрби эшкә махсус чакырылган татарлар белән бергә килә. Моннан 600 ел элек. Бүген республикада 10 мәчет һәм намаз бүлмәләре бар. Ә Гомельдә мөселман дини җәмгыяте оешканга 15 ел. Әлеге шәһәр Белоруссиядә халык саны буенча 2нче урында, 500 мең халкы бар. Якынча шуның 3000-е мөселман. Алар арасында татарлар да шактый. Әлеге милләт һәр вакыт дингә булган мөнәсәбәтләре белән аерылып торды ди мөфти урынбасары. Были истории, несколько дедушек. Вот один, ему уже почти 90 лет, дедушка Бари. Вот, он сейчас болеет, не встает и уже не может приходить в мечеть. А так он каждую пятницу приходил, и мы всегда его ставили в пример для молодых мусульман, у которых какие-то причины мешают им прийти на джума намаз, а он, несмотря на болезни, всегда ходил. Но сейчас он уже не встает из постели. Был дедушка, который из Речицы, здесь порядка 50 километров от Гомеля. Учитель, уже на пенсии, он был ветеран Великой Отечественной войны. Несколько лет назад он умер. Но вот он каждую пятницу 50 километров в одну сторону, в другую, он приезжал в мечеть, участвовал в намазе. Гомельдә мәчет эшли башлаганга 7 ел, аңа кадәр намаз бүлмәсе арендалыйлар. Бу бина 1990 елларда склад буларак кулланылган. Мөселманнар үз акчаларына сатып алалар. Намаз бүлмәсе 70 квадрат метр, 120 мөселманга исәпләнгән. Азан әйтелә, 5 вакыт намаз укыла, җомгага 100гә якын кеше җыела. Хатын-кызларга да бүлмә бар. Әле ярым айыбыз юк, һаман төзекләндерү эшләре бара дигән гәмәдәшебез. Сейчас мы ведем реконструкцию. Вот внутренний дворик. У нас будет отдельный вход для женщин. Мы заливаем бетон, выставляем ступеньки и делаем отдельный вход в подвал. У нас достаточно большой подвал, порядка 40 квадратных метров. Вот основной зал 70. В подвале у нас 40 квадратных метров. Мы хотим сделать там 3-й молельный зал. Үзләренең аш бүлмәләре дә бар, зурлап ифтарлар уздыралар. Җәй көне республика күләмендә дини лагерь эшли. Россиядән дә балалар чакырыла. Гыйбадәтханә кечкенә булса да, шартлар заманга туры килерлек. Здесь у нас находится библиотека, учебный класс. Мы организуем, проводим занятия, изучение арабского языка, чтение Корана. Беренче вакытта вәгазь һәм җомга намазларын Белоруссия мөселман дини берләшмәсе мөфтие Әбүбәкер Шабанович алып бара. Хәзер инде әлеге эшләрне үзебез башкарабыз ди Сергей Саранчук. Ул милләте буенча белорус, эшмәкәр, дин белән 30 яшемә җиткәндә ныклап кызыксына башладым ди. 3 ел ярым Истанбулда укый, дини курслар тәмамлый, хаҗга бара. Сначала изучал христианство, потом иудаизм, и ответов на свои вопросы я не получил. Ислам меня поразил красотой логического построения и своей научностью. Ну, надо сказать еще, что моя первая супруга, она наполовину татарка, ее девичья фамилия Шайхметова. Вот 2 моих старших детей, они, можно сказать, что татары. Татарлар дигәннән милләттәшләребезнең нәкъ менә Гомельгә күпләп килүе 1960 елларга туры килә. Алар биредәге нефть ятмаларын эшкәртү өчен чакырыла. Бүген әлеге шәһәрдә Шишмә татар-башкорт оешмасының бүлекчәсе эшли. Җитәкчесе Вафа Калимуллин.
Әти-әнисе Башкортстаннан, Казакстанда үсә, Новосибирск электротехника институтын тәмамлап, 1975 елда Белоруссияга күченә. Было мною переписано более 100 человек, но в основном общались люди моего возраста и старше меня лет на 10. Практически все они поумирали, они все владели татарским языком. А нынешняя молодежь очень много тоже. Бүген дә гореф-гадәт динебезне саклап яшиялар. Сабантуй бәйрәмнәрендә үткәрәләр, татар дөньясындагы һәр вакыйгадан хәбәрдар. Дәвамлы булсын. Шушы матур очрашуыбызны бүләк бирүшү белән тамамлыйсыбыз килә. Әлбәттә, инде Кукмара сәүдә маркасы белән берлектә. Бүген без шушы табаны Шишмә татар-башкорт оешмасының Гомель шәһәрендәге җитәкчесе Вафа әфәнде Кәлимуллинга тапшырабыз. Рәхим итеп алыгыз, рәхәтләнеп кулланыгыз. Бик рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Гүлия Садыкова, татарлар, Гомель, Белоруссия. Тапшыруыбызны Казакстан Республикасының Костанай шәһәренә булган сәяхәтебез белән дәвам итәбез. Қалада барлыгы 4500-гә якын татар яши. Җирле ватандашларыбыз арасында бер гасырны вакларга әзерләр дә бар. 100 яшенә якынлашкан милләттәшләребез шаукымнар аша үткән тере тарих чыганаклары. Бүген исә гасыр яшьтәшләре тыныч һәм бәхетле тормыш алып бара. Җирле милләттәшләребезнең узын гомер серләрен Таңсылу Насыйрова белеп кайтты. Фәхриева Әдибә Харрас кызы тамырлары белән Бөгелмә районы Кәрәкәшле авылыннан. Ул 1921 елны атаклы муллалар нәселендә дөньяга килә. Әдибә ханымга бары 9 яшь булганда дәүләт үзгәрә. Мәчетләр җимерелә, дин әһелләре куыла башлый. Әдибә ханымның мулла булган әтисе дә кулга алына. Бары бер намаз укыган өчен аны төрмәгә ябалар. Шунда Харрас мулла һәлак була. Әдибә Харрас кызы гомере буе Татарстанда яши, данлыклы математик укытучысы була. Бары 70 яшы тулгач кына кызы аны Костанай шәһәренә алып килә. Мулла семьясы булып яшәдегәндә хукуксыз булдык. Менә шул демократия булгач 91 елда гына безгә хукук бирделәр. Всю жизнь бесправный булдым. Күп михнәт чигәргә туры килсә дә, Әдибә ханым йомшак күңелле һәм көчле рухлы кеше. Үзенең үткән хатирәләрен дә ул елмаеп кына искә ала. Тормыштан тәм табып яши белә ул. Яшәүнең сире тормышны яратуда. Менә тормышны яратып, шул нинди положение булсаң да шуннан выход табып, инде кеше белән аралашып яшәүдә. Мен бер кайчан кимсенеп, үзем кимсетеп яшәмәдем. Костанайда тагын бер гасыр яшьтәше гомер итә. 1921 елны Бик Мөхәммәтова Әнвәр Ширяздан кызы Кырган өлкәсенең Зверноголов авылында туа. Соңрак гаиләсе белән Костанай өлкәсенә күчеп килә. 1933 елны Әнвәр ханымның әтисе Ширяздан әфәнде кулга алына һәм халык дошманы буларак аны атып үтерәләр. Бары 1956 елда гына Бик Мөхәммәтовларга намус исем кире кайтарыла. Мине үземнең яшәгән гомеремә укымыйм, Худайга шөкер, бик матур күңелле тормыш белән тордым. Торган тормышымны күңелле дип саныймын. Эшчән булдым. Эштән авыр булсын, җиңел булсын, эштән отказывать иткәнем юк. Вот. И башкаларга да теләк телим, хезмәтне гадел эшләргә. Әнвәр ханым гомере буе шәһәр күләм салымнар бүлегендә хисапчы булып хезмәт итә. Бүген исә ул лаеклы ялда булса да телевизордан һөнәренә файдалы тапшыруларны гына карый. Телевизорда погода, курс долларга кайгырып утыра. Тышама курс, манама курс. Әнвәр Ширяздан кызы гомергә хәрәкәтчән була. Шуңа күрә көнгә бер тапкыр булса да, урамның бер чатыннан икенче чатына йөреп, саф һава сулап керергә ярата. Алыма баксына кирсам, олыма кирәк үзәргә. Нинди сабырлыклар кирәк, сине күрми түзәргә. Тәмле телне кызганмыйча үзара тату һәм тыныч күңел белән яшәсәң, тормышны яратсаң, эшкә батыр булып тугры хезмәт итсәң, үз чамаң белән токлансаң һәм хәрәкәтләнсәң, озын гомернең сер капчыгын мөгаен шишеп тә буладыр.
Таңсылу Насырова, татарлар, Костанай шәһәре, Казакстан. Хәзер сезнең игътибарыгызга ТСР-га 100 ел сәхифәсен тәкъдим итәбез. Алар турында уйлаганда ирексездән сабый чагында 1945 елның җәй азагындагы күренешләр күңелдә яңара дип җиткерә сәхифәне алып баручы Рөстәм Нәбиуллин. Бөек Ватан сугышы тәмамланганда аңа 5 яшь була. Бүген җиткерәсе тема аның хатирәләренә бәйле. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТСРның 100 еллык юбилее алдыннан яшәешебез тарихындагы күренекле вакыйгаларны барлаганда, республикада сәнгатьнең яңа түрі булган телевидениенең барлыкка килүе, профессиональ дәрәҗәдә эшли башлауы җәмәгатьчелек тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителде. Телевидениега нигез салучылар арасында Бөек Ватан сугышы елларында батырлык үрнәкләре күрсәткән сугыш ветераннары да бар иде. Бөек җиңүнең 25 еллыгы алдыннан без аларны зур студияга җыеп фоторәсемгә алдык. Халык батыр уллар үстерә, зур бурычлар йөкләп өстенә. Җиңү яулап көрәш эчендә батыр уллар халкын үстерә. Күренекле шагыйрь Шәүкәт Галиевнең менә бу шигырь юллары барлык сугыш ветераннарына багышланган. Алар турында уйлаганда ирексездән күңелгә 1945 елның җәй азагында булган вакыйгалар хәтергә килә. Солдатлар җиңү яулап авылга кайта башлады. Коеп куйган солдатлар хәрби киемнән сокланып туймаслык. Каршы алучыларның шатлыгы, сөенече. Шулар арасында мин дә 5 яшьлек сабый. Әтинең көчле куллары белән күтәреп алып һавага чөюе. Еллар буена җыелган назын бер юлы биргә теләгәндәй кысып-кысып кочаклавы. Ике якка бөтереп куйган куе мыегы. Битне кытыклый, иркәли. Аның кулында бару, җитәкләшеп, янәшә атлау, бәхетнең иң күге кебек тоела. Бу хисләр гомер буе саклана икән. 1945 елның җәендә күңелдә уелып калган хатирәләрдән арынып, бүгенге көнгә күчәм. Зур студияда сугыш ветераннары бергә җыелып фотога төштеләр. Сүземне ветераннарның иң өлкәннән Саба якларында, Шәтке авылында 1914 елда туган Янгулов Кыям абыйдан башлыйм. Беренче тапкыр 1936 елда хәрби хезмәткә алынганчы, ул Кызыл Армеец газетасында әдәби хезмәткәр, мәдәният бүлеге, аннан соң җаваплы секретарь булып эшли. Хәрби хезмәттән соң да ул әле шушы газетта эшләвен дәвам иттерә. Инде 1938-1941 елда республикасының комсомол газеталарында да хезмәт итә. Һәм Бөек Ватан сугышы башлангач, ул фронтка алына. Һәм 1950 елга кадәр хәрби хезмәтен дәвам итә. Контрразведка органнарында
өлкән лейтенант дәрәҗәсендә хезмәт итә. Батырлык өчен медале белән бүләкләнә. 1959 елларда Татарстан радиосында мөхәррир, ә инде 1959 елда Казанда телевидение студиясы оешкач, ул өлкән редактор булып студияга күчә. Узак еллар авыл хуҗалыгы редакциясенә җитәкчелек итте. Республикасының төрле районнарына барып, колхозларда, совхозларда булып, тиешле тема буенча тапшырулар оештырды. Шул вакытларда шаугыр килеп барган районнар эстафетасын оештыруда аның хезмәте зур булды. Гадәттә бит тапшыруга катнашучыларны чакыра. Алар чын җир кешеләре. Менә дигән итеп үз эшләрен башкаралар, ләкин аны бит әле кеше алдында матур итеп сөйләп тә күрсәтергә кирәк. Бу яктан Кыям абыйның осталыгы гаҗәеп иде. Ул тапшыруга әзерләнә алдыннан кешеләр белән очраша. Тапшыруның максаты, нәрсә турында сөйләргә тиешлеген уч төбендә кебек барыбызга аңлатып бирә иде. Шуннан соң инде тапшыруда катнашучылар да үзләренең каушауларын оныталар иде. Менә дигән итеп тапшыруда сөйләп чыгалар иде. Кыям абыйның үрнәк алырлык эш алымы, үзенең гадилеге, итәгатьлеге шул кадәр ипле кеше иде. Аңа сокланмыйча мөмкин түгел иде. Шуңа күрә дә Кыям абый турында һәр вакыт мин олы хөрмәт белән искә алам. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Татарлар тапшыруы сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшли. Хәбәрләшеп яшик, бергә булыйк. Сау булыгыз.